Республика кан тапшыру станция халыкара донор күненә акция оештыра. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыру студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика кан тапшыру станциясының бүлек мөдире Фирүзә Хәлилова. Фирүзә Мәхәтна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, кан тапшыру станциясе ул бары тик халыкара донор көненә генә түгел, гомумән төрле акциялар оештырып тора, ишетеп белеп торабыз. Бына бүген донор булырга теләүчеләр күпме? Аны күпме? Әйе, Аллаға шөкер, һез менә әйтеп китәгезсә, без акцияларда күп катнашабыз бит инде. Ошо киң мәгълүмат сараларында үзебез турында күп һөйләп торабыз. Шуңа күрә безнең станциябыз Аллаға шөкер донорларга бик кытлык кисермәй, әмма ләкин безнең кандың шундый компонентлары бар, уларның хаклау көндәре сикләнгән. Шул сикләнгән компонентларның запастарын һәр вакыт бит тулыландырып торырга тиешбез. Шуңа әйтер идем инде, безнең донорларыбыз һәр сак килергә тиешбез, һәр вакытта уларга мохтажбыз. Һәр вакыт кабул итәргә әзерсез? Һәр вакыт кабул итәргә әзербез. Почетлы донорлар күпме бүген? Почетлы донорларның ханы елдан ел артып бара. Әлеге көндә безнең 11 меңдән ашу почетлы донор исемен йөрткән донорлар бар безнең республикала. Бuna коронавируска бәйле донор канын алуга ниндидер талаптар арттылыр мөгаен? Нинди талаптар? Коронавирус пандемияһы бит инде безнең станцияны гына түгел, бөтен илгә тигән үзгәрешләр индерде. Без дә ситтә калманык. Тәүге көндәрендә менә 1 ел элек ошо коронавируска бәйле пандемия дип самоизоляцияга япкас, безнең донорлар бит инде кала буйлап йөри алмаган вакытта без тиз генә уларга сакыру кагызлары эшләп, уларның почтаһына, WhatsApp аша сакырулар җибәрдек һәм безнең донорлар безгә тиз генә килеп итә алдылар бит инде. Һәм дә инде төрле акциялар үткәрдек. Менә Яндекс компанияһы үзенең промокоды аша безнең донорларга төрлесе скидкалар, ташламалар эшләнделәр. Әгәр дә безнең Өфө калаһында 150 һум скидка менән йөренеләр донорлар, безнең филиаллар булган Стәрлетамак, Күмертау, Бирск, Белорет калаларында 100 һум ташлама менән йөренеләр инде. Һәм дә без үзебезнең эш көндәрен озайттык. Без әлеге көндә сәгать 1-гә тиклем донорларны кабул итһәк, ул вакытта без сәгать 3-кә тиклем озайттык һәм һәр шәмбене эш көне итеп игълан иттек инде. Донорларны кабул итүгә дигәндә, безнең һәр вакытта безнең донорларыбыз 7 тикшерү үтәләр, анализлар тапшыралар. Буга килгәндә инде коронавирус бик үзгәрешләр индермәне. Шул тикшерүләр алып барыла, әмма һуңгы вакытта бына Республика кан тапшыру станциясе илдә тәүгеләрдән булып дип әйтә, коронавируска каршы көрәш өчен кан плазмасын кабул итә башлана. Уның буенча интекләбрәк белге килә, ничек тапшырырга, нинди көндә, авырганда күпме вакыт үтәргә тиеш? Менә 2020 елның 6 майын тарихи көн дип безнең республикала игълан иткән була инде. Чөнки ошо көндә тәүге доза анти-ковид плазманың әзерләнде. Ул сителдә авырып кайткан кешенән әзерләнде бит инде. Һәм шуннан бирле инде менә безнең 1 ел вакыт үтеп китте бит инде. Ошо вакыт исендә 3360 литрдан артык плазма әзерләнек. Бұл плазманы 5600 донор тапшырды. Һәм без менә ошо плазманы 5000дән ашу авыру кешеләргә тапшырдык. Ул бик эффектив сара. Бик эффектив сара. Ул бигрәк тә тәүге көндәре менә кешенең авыру башлаган, авырып киткән вакытта тәүге көннәрендә бигрәк тә ул бик эффектив сара. Бuna донор буларак кан плазмасын, коронавируска каршы кан плазмасын касан тапшырырга мөмкин? Сирләгәндән һуң күпме вакыт үтәргә тиеш? Әгәр дә донор булам дигән кеше инде еңелсә яки уртаса авырып 1 ай вакыт үтһә, шул вакытта инде без донорны кан плазма тапшырырга кабул итә алабыз. Шулай да без аны җитди тикшерәбез. Уның антимаддалар күпме буларга тиеш? Антимаддалар безнең ул системалар төрлесе. Менә безнең станциялар 2нән дә югарырак булырга тиеш. Гомумән бына кан тапшыручылар арасында канында антимаддалары булган донордар күпме? Бүгенге көндә безнең менә я авырып үткәргән, я инде прививка эшләткән донорларыбызның арасында ошо антимаддалар булган донорларның ханы
менә уртасы алганда 72%. Был коллектив иммунитет дип тәһлергә мөмкин шулай. Бу коллектив иммунитет булды дип әйтергә мөмкин. Тагыла шундый һорау, кан тапшыргандан соң организмдагы антимаддәләр кәмемәйме? Ул тапшырһаң да, тапшырмаһаң да организмдан ул шундай хадаты дип әйтәйек. Әгәр дә ул инфекция менән осрашмаһа, ошо антимаддәләрнең кәмүенә килтерергә мөмкин. Димәк, әгәр мөмкинлек бар икән, был антимаддәләр менән уртаклашырга, донор булырга сакларга. Тагыла республикала елек доноры регистры булдырылган. Бына был нинди мөмкинлек булган медицина өчен, нинди әһәмият? Был безнең менә әлеге көндә 2019 елдан башлап был елек донорлыгы регистры битендә эшләп килә безнең республикала. Ул регистрда 4000-дән ашу донор исәпләнә. Нимәһе менән әһәмиятле, чөнки безнең менә мусулман халкы, безнең республика үзенең генотип үтенсәлекләре күп. Сит илдә регистр менә булган ердә инде безнең генотипты табу бик авыр. Шунлыктан да шундый карарга килгән, үзебезнең регистрда булдырырга инде. Менә без әлеге көндә төрле районнарга кан әзерләүгә сыгып йөрибез. Безнең донорский поезд дип атала инде, донорлар поезды. Көньяк көнчыгыш райондарын, көньяк райондарды әле без менә кан әзерләргә йөрибез. Һәм шунда без үзебезнең донорларыбызны ошо регистрга кушылырга өндәйбез. Сәламәтлеккә зыяны юкмы аның? Сәламәтлеккә зыяны юк. Бер яктан был менә донорлар бит инде ул һау сәламәт кеше дип исәпләнә. Бер яктан без һәр вакыт уларны тикшереп торабыз. Төрле анализлар биреп торалар бит инде. Безнең даже менә шундай теге шаярту да бар бит инде. Әгәр дә кәләш эзләһәң, егет эзләһәң, донорлар араһыннан эзлә дигән, чөнки улар һәр вакыт тикшерелгән, һәр вакыт үзләрен карап кына йөриләр. Шунлыктан һау сәламәт улар була һәр вакытта. Шуга инде менә без бу регистрга һәр вакытта донорларды, менә ни өчен донорлар безгә донорлар араһында без эзләйбез, чөнки улар курыкмайдар бу процедурадан. Катмарлы процедурамы ул? Бу процедура ошо кан тапшырган һымак ул. Шуга аның бернинди куркынысы юк. Шуга улар бу процедурага әзер. Шунлыктан без аларды алырга тырышабыз инде. Яшьтәрдә алабыз. 12 яшьтән 45 яшькә тиклем һау сәламәт һәм дә инде күбрәк ир-егетләрдә алырга тырышабыз. Ни өчен ир-егетләр? Ир-егетләр улар көчлерәк була инде. Уларның катын-кызлардыкы һымак теге бала табу усыры булмай, төрле физиологик үзенчәлекләре булмай, шуга күрә ир-егетләр менән эшләү еңелрәк. Апрель айында Өфөлә ел һаен үткәрелә килгән Бөтәрәсәй кан тапшыру, кан хезмәте форумы үтте. Һәм бына коллегалар һезнең хезмәтегезгә нинди фикер белдерде? Ничек баһаланылар Башкортостандагы кан станциясының эшмәкәрлеген? Был форум осракһыз гына рәвештә үтмәне безнең республикала, безнең ошо кан хезмәте өлкәһендә безнең каданыштарыбыз, ошо пандемия вакытында эшләү бик югары кимәлдә эшләүебез аркаһында ФМБА, Федеральное медико-биологическое агентство тап Өфө калаһын ошо үҙәк итеп һайланы. Һәм был форум инде безнең республика башлыгы Хабиров, премьер-министр урынбасары Забелин менән руководитель ошо ФМБАның етәкчеһе Скворцова Вероника Игоревна катнашлыгында үтте бит инде. Һәм безнең туташ республиканың кан хезмәтен безнең үзебезнең менә етәкчебез Хамитов Рамил Галинуровичтың эшен бик югары баһаланалар. Безнең һәр вакыт менә теге бер урында тормайбыз, һәр вакыт заман технологиялары менән бергә барабыз. Хәзерге вакытта инде күп нимә аппарат рәвештә әзерләнә бит инде. Анализларыбызны кешенең кысылышынан башка күбрәк теге аппараттар менән эшләргә тырышабыз. Кан компонентларын аппараттарда әзерләйбез бит инде. Төрлесе программалар индерелә, ошо теге электрон очередь, теге донорларыбызны озак көттермәс өчен төрле станциябызда бит инде матур ремонттар эшләнде. Теге донорларның үткәрү вакытын биләр өчен
Безнең менә үҙебезнең җитәкчебез Барлык шартлар һәм уңайлыктар булдырылган бар көсөн һала инде. Һез моны әйттегез, бүген кан тапшыру поездары йөрий дип, тагыла нинди филиалдар эшләй республикаларда? Безнең республикабызда 8 филиал эшләй. 6 филиалыбызда ул безнең зур калаларыбызда Стәрлетамак, Күмертау, Бөрө, Белорет, Нефтекама калаһында, Октябрьск калаһында эшләй, һәм 2 бәләкәй генә филиалыбыз Сибай һәм Мәсәгутта. Ул 2 бәләкәй филиал безнең экспедиция рәвешендә генә эшләй. Унда без донорларны кабул итмәйбез. Унда без үзебездә әзерләнгән канды алып барып бирәбез һәм дәваханалар улан килеп кенә алалар инде. 6 филиалыбызда безнең донорларыбыз кан тапшыралар. Һәм бuna ошо яһәттән, димәк, бөтен республика буенча донордарды, бuna халыкара донор көне уңайынан кан тапшырырга сакыраһыгыздыр, теләктәрегез. Әйе, без бuna иртәгә Алла бирһә үзебезнең станциябызда бит инде байрам рәвешендә үткәрәбез. Почетлы донорларыбызны котлаясакбыз иртәгә. Төрле безнең спонсорларыбыз була, улар тәмлекәстәр алып киләләр, төрле бүләктәр алып киләләр инде. Ошондай байрам көннәрендә ул иртәгә без донорларыбызны иртәнге сәгать 2-дән сәгать 1-гә тиклем көтәбез. Безнең зур безнең машинабыз, мобильная станция переливания крови бар бит инде. Ул да безнең территорияла эшләячәк иртәгә һәм дә үзебезнең станцияларга кабул итәсәк, без донорларны көтеп калабыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Республика кан тапшыру станциясының бүлек мөдире Фирүзә Хәлилова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.